Добрый день, дорогие гости, учителя, друзья. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, укучылар, татар теленә укытучы фидакарь укытучыларыбыз! Сегодня мы вновь собрались в этом зале. Наша встреча посвящена Международному дню родных языков, который отмечается 21 февраля. Стало уже доброй традицией в нашей школе проводить различные мероприятия, посвященные этой дате. Нынешний 2021 год в нашей республике также объявлен годом родных языков и народного единства. Этот год и вообще это событие очень значимо. Значимо не только для татарского народа, значимо для всех людей, которые проживают в Республике Татарстан. Вообще так исторически сложилось, что Татарстан не только является, как сейчас говорят, гастрономической столицей Российской Федерации, да? Но когда я впервые приехал в Татарстан, приехал впервые в Казань, я был покорен вот этим, знаете, как бы неким союзом и разнообразием. Рядом находятся и православные храмы, рядом находятся мечети. И заходишь в транспорт и слышишь, ну, тогда был мне незнакомый язык, позже он мне стал ближе, стал роднее. Поэтому мы находимся в совершенно интересном, замечательном регионе, где на протяжении многих лет дружно живут представители разных народов. И очень замечательно, что все люди, которые проживают в нашей республике, они чтят, уважают язык своих родителей, язык своих предков. Безнең гимназиядә күп кенә чаралар уза. Бу чараларда рус теле дә, татар теле дә, илебезнең төрле телләре дә яңгырый. Руслар татарча җырлый, татарлар русча. Моның ачык мисалы гимназиябездә күп. Гимназиябезне тәмамлаган Шубагина Мария башкаруында Балалар җырын тәкъдим итәбез. Мин һәм яратып бу хисне сизеп кара, аны таптым мин, ул шундый чибәр, һәм улый да алмадым, ул икән син. Без идек балалар, сөюне белмәдек, һәм бу мөмкинлекне мин югалтмам. Чибәрем, үкенәм, иренеңнән үбеп, синең сөюең ул минем байлык. Халыкара, по всем мире сегодня отмечается этот день родных языков. Тем более у нас всегда это актуально. В этом году год 21 объявлен год народного единства и родных языков. То есть родной язык у всех есть, родной язык русский, татарский, чувашский, здесь актуально, марийский, мордовский и остальные народы. Поэтому я хотел бы сказать, как я стал татарином и татароязычным. Я не знал, что бывают другие народы. В моей деревне все были татары, в соседней деревне башкиры. В другой соседней деревне, в моем районе, чуваши. И вот однажды где-то после 4 класса смотрю, по деревне едет какой-то бабай, борода у него как-то, огромная борода, никогда такого человека не видел на велосипеде. Велосипеда тоже не видел. На велосипеде бородатый едет. Я это запомню, потом как-то остановились, узнали, говорили. Оказывается, это русский дедушка. Стал журналистом, а сначала учителем татарского, русского языков и литературы, диплом имею. И вот тогда получается, что я носитель и как бы адвокат татарского языка. Татар әдәбияты, шигърияте, җырларын, татар телен яклаучы, татар журналистикасын, мәкаләләр язучы, татар телевидениесендә, радиосында сөйләүче булып киттем. И одновременно я, смотрите, я даже сам не ожидал и не буду, не, не, не думал, носитель и русского языка. Получается, что все мы, большинство в Татарстане, мы имеем вот такую привилегию, такую роскошь. Вот если кто-то знает один язык, какой-то свой язык урду или свой язык русский, а вот мы тут, вот, татароязычные, знаем свой татарский, читаем, пишем, Алла бирсә, если это действительно так, если читаете, пишете, в театр ходите, радио, телевидение смотрите, слушаете. Еще и носители мы знаем не хуже других, Пушкина, Лермонтова, бытовой разговор, можем писать статьи. Я работал в русских газетах, «Комсомольская правда», «Советская культура», книги мои выходят на русском языке. Смотрите, вот это такой кайф и такое счастье. Шуңа күрә менә без хәзерге заманда безнең татар конгрессында бар анда яшьләр оешмалары, есть сайт татарского конгресса. Вот в Москве, ведь Москва столица России, да, русскоязычные, в то же время собирается татарская молодежь, разговаривает, по-русски разговаривает, по-татарски разговаривает, поет, выставляет ролики. Есть такой сайт штаб.татар Москвы. Штаб татар Москвы, если в Ютубе вы пробьете, вы увидите. Это московские татары выпускают свой календарь. В этом календаре есть учебник, вот несколько страниц, как разговаривать на татарском языке. Вот такие обращения. Здравствуйте, до свидания, там, поздравляю. Вот такие официальные обращения есть. Керфекләрең синең нигә кара, Күзләреңдә кара булмагач, Яшь йөрәккә нигә утлар салдың, Ялкынында үтеп маташ. Яшь йөрәккә нигә утлар салдың, Ялкынында үтеп маташ. Керфекләрең синең нигә кара, Күзләреңдә кара булмагач, Сәлам диеп нигә кулың бирдең, Гомерлек бергә булмагач. Сәлам диеп нигә кулың бирдең, Гомерлек бергә булмагач. 21 февраль туган телләр бәйрәме бу бик зур бәйрәм, бу бик зур дата дип саныйбыз без. Һәм безнең мәктәптә традицион рәвештә без бу датаны билгеләп үтәргә тырышабыз. Бу балалар өчен бик кирәк, кирәкле чара, чөнки безнең балаларыбыз ничек булса да алар рус мохитендә яшиләр. Һәм менә без аларны татар мохитенә чумдырырга тырышабыз бу чараларда. Быел инде без бәйрәмнәребезне, чараларыбызны быел бит әле Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы да. Без бу елны ачып җибәрдек январьда бик матур итеп. Һәм инде быел без бу бәйрәмнәрне очрашулар, танылган кешеләр белән очрашулар форматында үткәрергә тырышабыз. Быел инде бездә Бөтендөнья татар конгрессы җитәкчесе урынбасары булды. Безнең шагыйрәбез Шәмсия Җиһангирова килде. Менә инде бүген без очраштык. атаклы журналистыбыз Ремзил Салихович Валиев белән. Һәм инде тагын да быел без бу чараларны дәвам итербез дип уйлап торабыз. Минем унынчы сыйныф укучым Мунирова Наилә, ул унынчы сыйныфта татар төркемендә белем ала. Үз ана телен яратып өйрәнә, үз теләге белән һәм һәр елны татар нинди татар телендә нинди чаралар узса, шул чараларның барысында да бик актив катнаша. Ул Татар кызы, татар егете конкурслары. Безнең эшләп килә мәктәбездә театр түгәрәге, ул түгәрәккә йөри һәм татар театрларында бик актив шулай ук оста уйный. Һәр елны безнең укучыларыбыз Туфан Миңнуллин конференциясеме, башка төрле чаралардамы, спектакльләр урын алып киләләр. Һәм аның үз телен яратуы бик тә мактаулы дип әйтәсем килә. Күпләргә мисал булырлык кыз. Ел да без менә хәзер инде гадәттә безнең татар диктанты язуы бара. Шулай ук актив үзенең дус кызларын оештырып, бергәләп татар диктантын да бик оста гына Пөхтә генә язалар, үз теләкләре белән. Мондый укучылар булганда әле татар телебезнең бетми, татар теленең киләчәге бар. Шушындый татар кызларыбыз үсеп, татар телен үстереп, башкаларны кызыксындырып торганда, татар телебезнең әле киләчәге якты. Татар теле бу минем әнием, әтиемнең теле. Мин аны бик яратам, чөнки мин дәү әни белән һәрвакыт татарча аралашам һәм татар спектакльләрдә уйныйм. Безнең гимназиябездә шулай ук татар балалары гына түгел, рус балалары да татар телен яхшы өйрәнәләр. Менә быелгысы елда, Туган телләр елында Нуждина Света дигән укучым алтынчы сыйныфта рус төркемендә, рус балаларына татар теле төркемендә утыра инде ул, республика күләмендәге булган татар теле олимпиадасында призер булып узды. Менә үзегез күрдегез, концерт номерларына да рус балаларының татарча җырлавын без керттек. Шуңа күрә безнең укучыларыбыз татарлар, руслар бергәләп, аралашып, берсенә берсе ярдәмләшеп, күмәк яшибез. И туган тел, и матур тел.